Ару имин күнөр белән хөрмәтле карындашларыбыз, сезне Республика матбугат йорты Татмедиа бинасында сәламлыйбыз. Безнең 1 марттан алып 21 мартка хәтле Туган Айлар газетасы ВКонтакте шилтәрендә керешенче марафон оештырды. Менә бүген без шушы марафонның нәтиҗәләрен ясарга җыелдык. Безнең бүгенге менә чарабызга Татмедианың генераль директоры Шамил Мөхәммәтович Садыков та кушылачак. Ул бераз соңрак киләм диде. Бүген инде без менә йомгакларны башлыйк. Безнең бүген көнебез бик тыгын. Беренче нокта безнең шушы Татмедиа бинасы булды. Без менә монда башлап җибәргәннән соң Татмедианың әйдәп баручы редакцияларында экскурсияда булачакбыз. Һәм инде шуннан соң без күченәбез Керәшен үзәгенә, Республика Керәшен үзәгенә. Аның янында гына безнең Керәшен чиркәве, шул Керәшен чиркәвенә дә кирип чыгарга мөмкинлек булачак. Безнең марафон турында әйтеп узам. 21 көн дәвамында безнең катнашучыларыбыз һәр көн аерым бер темага үзләренең ВКонтакте социаль шелтәләрендә язмалар урнаштырдылар, фото, видеолар төшерделәр. Безнең катнашучылар Татарстан районнарыннан һәм Красноярск районының Комаровка авылыннан 39 кеше булды. Аллага шөкер, алар берсе дә төшеп калмыйча 21 көн буе көн сайын менә шушы биремнәрне үтәп бардылар. Безнең инде көндәлек темалар булып бу үзләре белән таныштыру, нәселләре белән таныштыру, үзләренең нәсел тамгаларын эзләү, гаиләләрендә булган иң кадерле, иң яраткан фотоларны барлау, шулай ук керәшеннәрнең йолаларын, культураларын, бәйрәмнәре турында сөйләү, керәшенчә балаларга керәшенчә тәрбия бирү, керәшен әдәбе һәм керәшен хатын кызы кем ул, нинди ул дигән сорауларга җаваплар эзләделәр. Инде менә марафонның соңгы көннәрендә безнең катнашучылар киләчәк буынга хат яздылар. Аларның язмаларын әле менә бүген дә ВКонтакте социаль шелтәрендә керәшенче марафон, Туган Айлар марафоны дигән хэштег аша укырга, күрергә, карарга була. Һәм инде менә мин сүзне бирәсем килә безнең актив катнашучыларның берсе, марафончыбыз Мамадыш районыннан Лидия Семеновна Басыевага. Ул үзенең хис кичерешләре белән марафоннан алган тәэсирләре белән уртаклашсын иде. Монда чыксагыз, Кадерле марафончылар, бүген бит безнең бәйрәм. Бу бәйрәмне без сезнең белән күптән көттек инде. Марафонга моны җырып чыгып булыр микән, бу темаларны яктыртып бетереп булыр микән дип кенә тотынган идек. Җиңсызганып эшләп 21 көн буе төн йокламыйча яздык та яздык. Сезнең белән менә заочно гына таныш идек. Хәзер инде бөтенегезне күреп, танып, аралашып утыру монда бик бүген рәхәт булды. Нәрсә дип әйтәсем килә? Мин үзем турында берничә сүз әйтәм. Бу марафонны оештыручыларга әлбәттә бик зур рәхмәт. Туган Айлар газетасына рәхмәтләребез чиксез. Без бу марафон нәтиҗәсендә үзебезнең белгәннәребезне генә түгел, үзебезнең белмәгән якларыбызны да бик күп ачтык, анда ачырга булышты. Шулай бит әйме? Дин мәсьәләсендәме, керәшенлек мәсьәләсендәме? Тагын үземнән нәрсә әйтәсем килә? Менә мин марафонга керештем, бик озын язмаска иде инде. Кыска гына, кешене ялыктырмыйча гына, матур гына постлар куеп бара алырмын микән дип керешкән идем. Юк, яза башласын, фикерләр,
Менә койнап чыга, язасы әйтәсе килгән сүзләр шундый күп. Моның хәтлегенә тексты яздырыбыз дип тотынган идек, ул менә былай булды. Но безнең подписчикларыбыз, без үзара гына түгел, керәшеннәр генә түгел, марафончылар гына түгел. Мин үзем Мамадыш районы Усали авылыннан, мин Татар авылында яшим. Авылдашларым да менә бу марафон безгә бик күп нәрсәләргә күзебезне ачты. Менә без сезне күбрәк белдек, без сезнең турында тулырак белдек, без керәшеннәр турында күбрәк белдек дип комплиментлар әйттеләр. Шул ук вакытта бер әйберне әйтеп китим әле. Яраткан артистым дигән көн бар иде бит анда. Хәзер бер авылдашым яраткан артистлар турында язабыз бит инде барыбызда, миңа замечание ясый. Ничек инде сез ди керәшен артистларын гына яратасыз? Бу артистлар арасында татарлар бердә юкмыни? Дигән замечание ясый. Аңа нәрсә дип җавап бирдем? Марафон нәкъ менә керәшеннәрнеке. Без керәшен артистларын яктыртырга тиеш. Монда татарларны яратмыйбыз дигән бер сүз булырга да мөмкин түгел. Без ничек аларны яратмыйк инде дигәчтен аңлаштык, сөйләштек, тагын да ныграк дуслаштык. Менә шушы сезне күрүебезгә без бик шатбыз. Туганайларга яңадан зурдан-зур рәхмәтләребез. Безнең өчен ул бик файдалы булды дип уйлыйм. Әле алга таба да булса да без туганайларны поддержим дип әйтәсем килә. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә, Лидия Семеновна. Лидия Семеновна үзе генә түгел, аның ике укучысы да катнашты әле. Менә укытучы буларак ул яшь буынга үзебезнең традицияларыбызны, үзебезнең тамырларыбызны җиткерүче бик безнең актив кырындашыбыз. Лидия Семеновна ул безнең туганайларның штаттан тыш хәбәрчесе. Атна сайын диярлек ул безгә хәбәрләр язып, безне сөендереп тора. Һәм менә әйтеп китәсем килә, безнең Красноярск краенда Комаровка дигән керәшен авыл бар бит инде. Ул авылның чыгышы безнең Мамадыш районы Кумарак авылыннан. Кумарак район авылыннан күченгәннәр һәм менә шул авылда хәзер үзебезнең традицияларны, телне сакларга тырышып, алар бик күп кенә чаралар уздыралар. Һәм менә Лидия Тараканова дигән безнең катнашучыбыз бар иде. Ул кызганычка бүген килә алмады, ләкин менә безнең 25 июль көнне Петрауда Петрау бәйрәме була бит инде, Мамадыш районында республика күләм керәшен бәйрәме. Менә алар бер төркем 8 кеше самолетка билетлар алганнар, алар Петрауга кайтырга җыйналар инде. Һәм менә мин тагын бер сүз бирәсем килә. Кукмара районының Үрәсбәш авылыннан катнашучыбыз безнең Любовь Павлова. Ул шушы марафон имгокларын, марафон язмаларын бергә топлап, брошюрада чыгарган һәм аңа сүз биргән. Әйдәгез монда. Hürmetli kardeşlerimiz, dostlarımız, 20 gün boyuna bargan kireşinçe marafonga bugün yumgak yasala. Marafon barışında көтәрелгән темалар безне izlenirge, үткәннәрне барларга, күңел аша уздырырга, үзебезнең туплаган материалларны тәртипкә китерергә мәҗбүр итте. Biz үзебезнең кайсы нәселдән кем булуыбызны искә төшердек, нәселебезгә караган шәҗәрәбезне дә яңарттык. Марафон барышында күпме дуслар таптык. Мин моңа бик сөендем инде. Без инде Керәшен авылында яшибез инде, бик оралашканда югы. Шушы марафонда катнашып инде үзебезгә күп дуслар таптык инде. Без аларның материалларын укып үзебезгә бәя бирдек. Миңа бирәктә райондашыбыз күрше авылдан чыккан Раиса Герасимованың язмалары бик ошады. Аның шигырьләре менә бүген дә йөрәк түрендә. Әгәр марафон оештырылмаган булса, мин моны күрмәстә идем. Минемчә, бу марафонны оештырып, зур эш башкарылды. Оештыру комитетына рәхмәтебез чиксез. Туганайлар чын мәгънәсендә керәшен дөньясын кузгатты, иҗатка тартты. Юкка гына телдә, музыкада, гамәли сәнгатьтә ата-бабаларыбызның гореф-гадәтләрен саклап калган өчен без күп яктан керәшеннәр алдында бурычлы димәгән беренче президентыбыз Шәймиев.
99 yılda da çıkan Kireç'in Juru Eytek kitabın kulga algaç bu sözlerinin ne kadar mağnalı bulduğunu anlaysın. Әлеге kullanma, jır süyüşçüler, okutuşular, biz terbiyeciler için büyük yoratıp kullanıla. Менә şu bizning инде соңгы елларда 2022 елда инде нәшер ителгән Күкмөрские Kireç'in kitabы да моңа мисал булып тора. Kireç'in Şamaraf'ın әнә шундый эшнең дәвамы. Мин үземдә барлык материалларны туплап инде, менә аны брошюра хәленә китердем һәм көндәлек эшендә инде кулланам. Шушындай брошюра чыгардым инде. Кирәкле нәрсә. Һәр бер көннекен. Менә шушыны инде минем клубта алдылар инде. Мәдәният хезмәткәрләре дә инде кулланалар. Балалар бакчасында да инде бик кулланабыз инде. Сүземне йомгаклап шуны әйтәсем килә. Милләтебезгә лаеклы кешеләр булып, эшебезне дәвам итәрдәй дәвамчылар булдырсак иде. Менә шул вакытта гына милләтебез яшәр, чәчәк ата. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә бик зур. Менә күрәбез Kireçincha марафонның нинди файдалы икәнен. Менә шушы язмалардан, шушы брошюралардан киләчәк буында, үсеп җитүче буында файдаланыр, үзләренә кирәкле мәгълүмат алыр дип ышанып, өметләнеп калабыз. Һәм инде без әкренләп күчәбез экскурсияга. Татмедиа бинасы буенча безнең Татаринформ мәгълүмат агентлыгы, аннан соң Тәртип радиосы, Туган айлар газетасы һәм яшьләрнең блогерлар лабораториясе, Киев лабораториясына карарга экскурсияга кирип чыгабыз. Һәм инде аннары Kireçin йортына кузгалабыз. Көннәребез уңышлы, бәрәкәтле булсын дигән теләктә калабыз. Hazır